Менә хәзер күрсәтәсе миниатюрабызда геройларның төшләре өнгә туры килә микән, карап китик әле, дуслар. Фәрит! Фәрит дим, нишләп ятасың анда? Чык әйдә, эшкә китәсең бар, ишекне бикләп кал. Бер нәрсәне онытканмын. Дөрес эшләмәгәнмен. Нишлисең син? Физзарядка дисәң, физзарядка түгел ул. Дару эчкән идем. Ну? Болгатышлы булган икән. Хәзер шуны болгатам. Сине бу гәүдәң белән өч көн болгатасың бит син аны. Менә болай болгаталар аны, кара. Ямьсез, килбәтсез. Билан несчастный. Кайда йөрисең син, ә? Кая булсын инде, карчык? Ваннада. Ваннада. Ванныйда? Әйе, жуындым. 40 минут нишлисең син анда? Кай төшеңне жуасың син анда? Ә? Синең бит жуар җирең юк. Кич белән кайтасың, сузылып ятасың да гырылдап йоклыйсың иртәнгә хәтле. Кай төшеңне жуасың? Саңа да ул төшне генә жумыйлар бит. Теш чистарттым. Теш? Әйе. Мин бит анда 40 минутмы? Мин бит бер жолы өч теш протезы чистартам. Әбинекен, синекен, үземнекен, син тешсез. Ярар, ярар. Но барыбер әшәкеләндең. Пеләш хатыннар белән йөри башладың. Син нәрсә сөйлисең? Нинди пеләш хатын тагы? Менә элек мин синең шушы киемеңнән менә шушындый озын-озын ак, сары, кызыл чәчләр тапкан идем. Хәзер ник бер чәч тапсын? Пеләш хатыннар белән значит йөрисең. Эй, җанкисәм, кызма әле, таң тишегенә кызма. Сәбәбен әйтәм. Мин бит башта автобус белән йөри торган идем. Хәзер машина белән йөрим. Шуңа автобустан ияреп кайтадыр хатыннар чәче. Хәзер Аллага шөкер юк. Шул гына булса тынычлан. Ярар, ярар, ярар. Барыр бер нәрсә эшләмичә өйдә утырасың. Менә мин базарга чабам, ә син бер нәрсә эшләмисең. Ничек бер нәрсә эшләмим, карчык? Мин бит язучы, мин китап язам, статьялар язам. Минем эшем өйдә. Тукта әле, тукта әле. Между прочим, а кстати, кичә синең китабыңны укып чыктым. Теге соңгысынмы, карчык? Соңгысы дип өметләнеп калам. Кабат язма. Аңламыйм мин сине. Мин сиңа яхшы настроение белән төш сөйләргә дип чыктым. Син миңа акырасың да акырасың. Төш, Ну, төштә төш булды күрдем. эш. Шундый матур төш күрдем, карчык. Нинди төш инде? Төне буе балды итеп чыктым. Кем белән балдит иттең, ә? Ничек инде кем белән булсын? Кем белән түгел? Менә тыңла син. Менә мин, имеш, Казан урамыннан барам, име? Өстемдә күн, кожаный, яхшы эшләнгән плащ. Әйе. Чалбарны күрсәң, менә. Кыл шикелле бала. Мин бит гомергә андый чал, үтүкләнгән чалбар кигән юк инде. Рәхәт шундый. Аннан соң менә ботинка сап-сары күннән эшләнгән, әйме? Башта теге Горбачев кына киеп йөри торган шәп шляпә, ә кулда, кулда теге крокодил тиресеннән эшләнгән портфель. Барам мала, барам мала, кілт, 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 кілт. Бүтән хатын-кызның күзе миндә. Хатын-кызның? Ә? Кем хатын-кыз? Ирләр дә карады инде, ярар инде. Барам шушылай. Балды итәргә меш әйтмәле. Рәхәт, хет төштә мин әйтәм шулай, рәхәтләнеп җөрдем. Кулда күн портфель дисеңме? Ие. Өстә күн плащ дисеңме? Ну, бөтен күннән инде карчык. Аһа, барасың инде син әтәч сыман, ә? Ә мин синең артыңнан шушы ике зур сумканы күтәреп, көчкә өштерәлеп барам. Син миңа әле булышмаганыңдадыр. Ну, ничек булышыйм инде төштә бит. Ана син син анда вообще юк идең. А, әле мин юкта идем менә. Ну, конечно. Нишләп мин анда булыйм? Минем сиңа бит кирәгем шул ашатканда, эчерткәндә, киендергәндә генә. Ярай. Кая бара идең? Кая барыйм, кая Кая барыйм? барайым? Редакциягә барадыр идем. Редакциягә. Әйе? Нәрсә сине туган якка главный редактор иттереп куярга теләмәгәннәрдер бит. Ә кем белгән аны? Ә может, Гали Галишның башына шундый уй килгән. Бәлки килгәндер дә, чөнки башына уй килмәсә, секретаре Мөнирәне минем арттан җибәрмәс иде өйгә. Килеп керде малай бөтен байлыкларын селкеп. Секретарь Мөнирә безгә килдеме? Син шуны керттеңме? Нишләдегез? Кайда булдыгыз? Бер эшләмәдек инде. Ә? Төш бит бу. Төш, төштә булган нәрсә нәрсә инде ул? Ә мин кайда идем? Ну, син базарда булгансыңдыр инде. Туктале, туктале, бер көнне мине шушы чалбар белән йөрүеңнән туйдым, мәле итәк алып ки дип 700 тәңкә акча биреп чыгарып җибәрде. Шул вакытта килгәндер Мөнирә үтерәм, Юк инде, юк, мин просто сиңа чынлап бирдем. Туйдым мин синең чалбарыңнан. Чалбар астыңда нәрсә барын һәр жарты ел күргән юк. Әйт, Шул базарың белә. әйт, чынлап әйт, нишләдегез Мөнирә белән? Әйт, үтерәм хәзер, үтерәм, әйт. Җыенам Так, хәзер. все, все, Смотри. все, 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 искә төште. Ага. Слушай, төштә күрдем бит мин сине. Менә яңа кылт итеп искә төште. Күрдеңме? Күрдем. Ничек күрдең? Ничек күрим? Ага. Кайдаең? Базарда тәмәке тартып торадыр инде. Ярар тартсасың. Соң күрше палатадагы Роза тәмәке тарткан хатын-кызларның күз төбендә җыерчыклары бетә дигәч, әз-мәз тарткалый башлаган идем инде. Кыйк атып тур дигездем ахыры мин. Ә, ә нишләп исергең? Исерек? Әйе, күз алдында өч рюмка аракы эчтең. Өч рюмка аракы эчеп кем исерә? Аннан соң ул товарны эчмичә разве сатып була? Ул бит халыкка аны ышандырып сатырга кирәк. Алар алырга тиешләр. Аннан соң кыш көне салкын, ничек эчмисең? Ә җәй көне эчәсең? Ә җәй көне эссе. Ярар, так. Ә, ә теге мужик кем е? Ә кем ул теге мужик? Васяны әйтәсеңме? Ах, Вася мени әле ул. Эй, ул Вася исемлемени? Вася бит ул безнең грузчик. Менә без эшкә килгәнче безнең бөтен товарларны җәеп сала. Нәрсәсен җәядер белмим. Ләкин ул шәрәе. Нишләп шәрә ул? Потому что ул бездә манекен булып эшләй. Манекен булып эшли? Сез бит хатын-кызлар трусиге сатасыз. Вот именно, аңа трусиклар киертәбез дә, бөтен хатын-кыз килеп шаккатып карап тора һәм товарны ала башлый, белдеңме? Ә син ник шәрәең? Ой, Аллам, туктале, туктале, туктале. Мин әйтәм теге, Мөнирә чыннан да шалтыраттымы әллә? Киләсе булды. Әйе, шалтыратты шул карчык, шалтыратты. Әй, шалтыратты. Мин әйтәм, берәр хәбәр бардыр, әллә редакциягә барып Барып кайтасың кайтам, барып кайтам, карчык. Менә, менә. Эй, карчык, ни, барып кайтырмын. Ага. Син мине менә язучы, журналист буларак хөрмәт итмәсәң дә, ләкин син мине монда хәт чәй эчәргә заварка калдыр. Кичә бөтен дөньяны әйләнеп бетердем. Шкафны карадым. Кая безнең заварка? Кайда булсын инде шкафта рәтләбрәк кара. Юк, инде бөтен шкафны әйләндем, юк. Кая тыктың син аны? Ой, Аллам, рәтләбрәк кара. Кофе савытында тоз дип язылган. Ана редакциягә, Заварка таба редакциягә бара дисең, минем җүнле күлмәк тә юк. Монда берсенең өч сәбәбе юк, берсенең якасы каткан нәрсә киеп барам мин, мине, может, редактор итеп куярлар. Ярар инде. Теге, ни, шифоньерда чиста менә үтүкләнмәгән күлмәкне тиз генә үтүкләп киярсең әле, яме? Ярар, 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 каршы. Менә төш. Ай, Алла. тукта, тукта, тукта. А, мин аны шалтыратам. Ага. Ая. Вася, Мөнирә! хәзер килеп җитә. Кара кара чакыра моны. Ха! Карчык! Төш раз килгән. Всё, редактор итәләр, киттек. Аннан базарга китәбез. Менә бит, дуслар, төшләреңгә туры килгән. Сәхнәдә Гамил Әсхәдулла, Ульяна Князева.